Хәерле иртә, мөхтәрәм тамашачылар. Тапшыруыбызны башлыйбыз һәм экраннар алдына Орта Терешка авылында гомер кичерүче милләттәшебез Файзуллина Мензилә Сафиулла кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шул форсаттан аны чын күңелдән Ульяновск шәһәреннән кызы Галия, Новоспасск бистәсеннән кызы Лилия, кияүләре Илдар, Раил, оныклары Руслан, Радик, Гүзәл, Гөлнара, Альбина һәм Риналь котлыйлар. Безнең якыныбыз гаиләдә икенче бала булып дөньяга туа. 1976 елда әтиебез Файзуллин Алим Ильяс улы белән матур гаилә коралар. 38 ел бергә кулга-кул тотышып, матур гомер кичерәләр. Безне ике кызларын тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына чыгардылар. Мәрхүмә әтиебез 7 ел инсульт авыруыннан соң түшәктә ятты. Әниебез агъзар кылмыйча, аны тәрбияләп, соңгы юлына озатты. Аңа сабырлыгы, түземлеге өчен рәхмәт укыйбыз. Кадерле әниебез, бүген барыбыз өчен дә якты бәйрәм. Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Шушы көнне дөньяга килгәнең өчен, үскәнең өчен, аннан соң безнең сөекле әтиебезне үзеңә яр иткәнең өчен, безне бар иткәнегез өчен рәхмәт сезгә. Бүгенге көндә без илдә ихтирамлы кешеләр икәнбез. Тормышта үз урыныбызны табып, шушы матур табынга бергә җыелганбыз икән, бу әлбәттә безнең генә түгел, ә сезнең дә уңышыгыз. Алма агачыннан ярак төшмәгән кебек, безгә дә үзегездә булган барлык матур сыйфатларны биргәнсез. Дөнья киңлегенә тиңлим әнкәемнең йөрәген. Әнкәй, сиңа бүләк итәм бөтен дөнья гөлләрен. Рәхмәт, әни, мең рәхмәт, бар нәрсәгә булдың түземле. Сәламәт бул, кайгы күрмә, Ходай олыласын үзеңне. Сабыр, гади, кешелекле, кылганнарың бары изгелек, борчуларың калсын үткәннәрдә, бәхетең булсын, иде гомерлек. Ал син бездән тәбрик сүзен, шушы булсын олы бүләкләр, тыныч, тигез тормыш, гел шат яшәү, озын гомер безнең теләкләр. Гомерең матур үссен, әни бәгерем, кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман көләч, матур булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Синең күңел сандыгыңа бәхет, шатлыклар тулсын. Гомеркәең аккан судай туктаусыз озын булсын. Син бит, әни, безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге яшь бул, иң кадерле якын кешебез. Кадерле Мензилә Сафиулловна, балаларыгыз ихластан сезне бүген шатлыкка күмәселәре килә. Шул сәбәпле бүләккә җыр юллылар. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Uzak күрми торсам, күңелеме тула, Очар коштай җаным талпына.
бақыт шатлық қуанышта яшәп, балқып келсін ғөмір язлары. Олы хөрмәт хисе